Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гальцина, таба койбір темалар турында. Коронавирус инфекциясын юқтыру очраклары үсә, шолы җәмәгать транспортында битлек режимын катгыйландырачаклар. Юуну мөмкинлеге юк иленче комплекста яшәүче ир-ат бер айдан артык трубаны алыштыруга ирешә алмый. Өлкәннәр көне дәвам итә. Энергетик мәдәният йортында шәһәрдәшләрне зурладылар. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 27 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәулектә коронавирусның тагын яңа 2 очрагы теркәлде. Шулай итеп 5 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7364 очрагы билгеле. Шолда коронавирус электрудән саклану өчен җәмәгать транспортында битлек режимын катгыйландырачаклар. Бу хакта шәһәр мэриясендә узган киңәшмәдә әйтелде. Мэр сүзләренчә, халыкка бу афәт турында ныклап җиткерергә кирәк. Битлекләр киеп йөрү беренче чиратта кешеләрнең үзләре өчен мөһим. Барысы да кешенең үзеннән тора. Элеккеге кебек чикләүләрне теләмәсәгез, барлык кагыйдәләрне дә үтәргә кирәк булачак. Взрослые люди не понимают, что нужно 5-копеечную маску одеть, прийти в торговый центр, выйти на улицу и ее снять. Что в этом сложного-то? Зашел в общественный транспорт, маску одел, вышел из автобуса, маску снял. Манипуляции ровно на 2 секунды. Шолының барлык идарәче компанияларда җылылык җибәрү өчен рөхсәт алды. Идарә итү компаниясе карары буенча фатирларга җылы җибәреләчәк. Йортларның әзерлек паспортын тапшырмаган берничә торак миллекчелек ширкәте бар. Булар 22дә 3 һәм 22дә 4 йортлары, 47дә 35, 53дә 26 йорты комитеты. Татарстан Республикасы төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгының иртәнге статистикасы нигезендә 1389 йортның 31 шулай ук бер мәдәният учреждениесе җылылык белән тәэмин ителмәгән. Исегезгә төшерәбез, Шолыда җылыту сезоны 17 сентябрьдә старт алды. Мин инде бер ай душ керә алмыйм. Шундый проблема белән безнең кайнар элемтәгә 50 комплекста яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Су үткәргеч ватылу сәбәпле пенсионерның фатирын су баскан. Әмма торакчылар бу проблеманы хәл итәргә җыенмый. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Мансур Харис улының юыну мөмкинлеге юк. Гигиена кагыйдәләрен тәү өчен чаллылы тазга су җыярга һәм барлык процедураларны унитаз янында үткәрергә мәҗбүр. Чаллы кешесе кырыну һәм тешләрен чистартуны кухняда башкара ала, тик душны тулысынча кабул итә алмый. Стояк наш, они говорят, живу, а сливная труба ваша, делайте, что хотите. Мансур Кахиров фатирындагы коммуналь авария август азагында булган. Турбаны өзүп, суны ябарга туры килгән. Шуннан бирле ул сусыз яши. Идарәче компанияга мөрәҗәгать итүләрнең нәтиҗәсе юк дип зарлана Шаллыла. Ко мне так и толком и не приходили эти сантехники. Их посылали, мне звонили, посылаем вам сантехника. Но потом, значит, в тот же день, когда я уже тут просидел, сколько там, конец рабочего мне, они говорят, сантехник ушел на другую заявку срочную. И так в несколько раз вот, спектакль разыгрывали, вот и все. А потом мне этот диспетчер обвинил, что к вам приходили, а вы дверь не открыли, и, значит, все, с вами я связываться больше не буду. Әлеге мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без әлеге йортка хезмәт күрсәтүче Камстрой сервис идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Биредә Мансур Кахировның тормыш шартлары турында беләләр. Торакчылар безгә стоякны һәм су китү турбаны алыштыру буенча эшләр башкарырга әзер икәнлекләрен әйттеләр. Әмма унитаз ватылса, аның өчен җавап бирергә әзер түгел икәнлекләрен белдерделәр. Бер айга сузылган каршылык пенсионер Мансур Кахировның яңа унитаз сатып алу мөмкинлеге булмау сәбәпле килеп чыккан. Ләкин мондай шартларда ул яши дә алмый. Елена Кириллова, Диана Малярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ташландык автомобиль бүген һәр микрорайонда яшәүчеләр өчен көнүзәк проблема булып тора. Онытылган транспорт чаралары, дефицитлы парковка урыннары биләү белән бер рәттән тирә-юньдәгеләр өчен куркыныч та тудыра. Шолтывы кайнар элемтәсенә ярдәм сорап 59-нчы микрорайонда яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар юлларда калдырылган ташландык машиналарга зарлана. Тулырак кылдагы сюжетта. Әлеге 21-нче төбәкнең сары төстәге автобусы бирдә җәй башыннан бирле тора. Шәһәрдәшләребез сүзләренчә, күптән түгел транспорт чарасы астыннан сыйыклык та чыга башлаган. Халыкны бу куркыта, чөнки теләсә кайсы вакытта бирдә фаҗига булырга мөмкин. Урамның каршы ягында да шундый ук хәл, әмма автобустан тыш бирдә ташланган автомобильләрне дә күреп була. Шәһәрдәшләрне бу хәл борчый.
Мешает именно на дороге, это не должно быть. Все это должно увозиться. Хозяин же есть, наверное? Наверное. Вот, это к нему надо обратиться, поговорить, почему здесь стоит его автобус, почему долгое время. Хәлгә ачыклык кертер өчен без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча, проблеманы хәл итү өчен машинаның хуҗасын табарга кирәк. Шуннан соң гына транспорт чарасын махсус таянкага күчерергә мөмкин булачак. Шулай ук автомобильләр юл хәрәкәтенә комачауласа, ЮХИДИ идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребезне энергетик мәдәният сараенда зурладылар. Махсус алар өчен зур концерт оештырылды. Бирдә шәһәр мэры котлап үзенең теләкләрен дә җиткерде. Тулырак халдагы материалда. Энергетик мәдәният йорты беренчеләрдән булып мәдәни чаралар үткәрә башлаган сарай. Ул чаллыны төзегән кешеләрне берләштерә, якта хатирәләр уята. Шул вакытның кешеләре бер-бер белән оралашып, шатлыкларыбызга сөенеп, шушы шәһәрне бергәләп төзеп, уңышларына шатланып яши торган чордашларбыз. Һәм бүген менә шул чордашларның очрашу бәйрәме. Аллаһка шөкер, булар исән саулар икән, матурлар икән, бергә икән әле без дип, шәһәрбез өчен дә, бер-беребез өчен дә бүген шатланып бәйрәм итәбез. Концертны карарга пенсионерлар күпләп җыелган иде. Кәефләр күтәренке, бәйрәм рухы ташып тора. Өлкәннәрне онытмыйча шундый чара оештыруларына рәхмәт сүзләре генә яңгырады. Мин 30 ел Финорганда эшләп чыктым. Безнең коллективта һәрбер пенсионер яңа бер работникка беркетелгән. Һәр вакыт алар бәйрәм саен безне чакырып, котлап, сөйләшеп торалар, хәлләребезне белеп, бик зур рәхмәт аларга. Бик ошый. Без очрашабыз, бер-беребез белән сөйләшәбез, ял итәбез. Бәйрәм һәркем күңеленә хуш килде. Рәхәтләнеп ял иттеләр, дус ишләре белән дә очраштылар. Елена Кириллова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 30 яшь барлык компаниялар өчен зур вакыйга. Кама коммерция банкы үзенең чираттагы юбилейын билгеләп үтә. Истәлекле вакыйга хөрмәтенә белгечләр шәһәрдәшләр өчен отышлы вариантлар әзерләгән. Алар шулай ук үз акчаларын арттыра да алачак, чөнки банкның төп бурычы клиентлар турында кайгырту. Камкомбанк 30 ел үзенең хезмәтләрен тәкъдим итә. Ул зур предприятиелар өчен дә, шәхси эшмәкәрләр өчен дә ышанычлы партнер. Бирдә уңышлы эшнең төп критерийлары ышанычлылык, сыйфатлылык һәм яхшы хезмәт күрсәтү. Камский коммерческий банк, он был первым коммерческим банком в городе Набережные Челны. И за все эти годы, я считаю, самым большим достижением нашего банка является это доверие наших клиентов. Доверие, оно заключается в том, что несмотря на многократные кризисы в экономике страны, всегда наши партнеры были с нами. И они нам доверяли свои средства как физические лица, так и юридические лица. Банк өчен өстенлекле юнәлешләрнең берсе кулланучылар кредитын белгечләр клиентларга кызыклы булган яңа продуктлар тәкъдим итәргә әзер. В честь юбилея Камский коммерческий банк разработал новый продукт юбилейный со ставкой от 6% годовых на различные потребительские цели. В рамках акции «Приведи друга» мы предоставляем месяц бесплатный расчет на кассовое обслуживание, и также для новых клиентов мы предоставляем скидку в размере 50% на услуги клиент-банк. Үтемле ипотека, бизнесқа ташламалы кредит бирү, акча процентларын югалтмыйча депозитка салу мөмкинлекләре. Буларның барысында эшләргә Камкомбанк ярдәм итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 6 по 10 октября. Экспокама, проспект Автозаводский, 4А. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. На завод буровых установок «Автократ» требуются рабочие. Зарплата высокая. Телефон 8 917 397 58 57.